Сәлем дуслар, сіз Татарстанның төп яңалыкларын карыйсыз. Чыгарылышны күңелсез яңалыктан башлыйбыз. Татарстанның мәдәният өлкәсе зур югалту кичерде. Мәшһүр артистыбыз Рәшит Шамкай вафат. Туганнары һәм якыннарының авыр кайгысын уртаклашабыз. Тагын 5 елдан Россия, Төркия белән Мисырны курортлар саны буенча узып китергә мөмкин. Дәүләт Думасының инвесторларны җәлеп итү турындагы яңа законы ярдәм итәргә тиеш моңа. Ә без сезнең белән моның өчен бары тик шикләрне генә ябып куярга кирәклеген яхшы аңлыйбыз бит. Соңгы көннәрнең төп яңалыгы Афганистандагы хәлләр. 2 айга сузылган сугышта хакимиятне талиблар үз кулына алганында. Россия әлегә берәүне дә танымый, бер нәрсәне дә кире какмый, бер якка да кавышмый. Америка үз вакытында СССР һәм башкалар кебек Афганистанны яулый алмады. Казанның спортка аппетитын берни дә баса алмый. Хәзер шәһәр хакимияте Олимпиада үткәрүгә өмет итә. Россия 2036 елда Олимпиада үткәрү урыны эзли, ә Казан чараны үзендә кабул итәргә өмет итә. Ичмасам, яңа асфальт җәйрләре димме? Хөкүмәт интернетта мораль рухи кыйммәтләр турында контент булдыруга 10 миллиард сум акча тотачак. TikTok-ны тыйсалар, очсызрак булыр иде кебек. Премьер Мишустин ташламалы гаилә ипотекасын озайтачакларын белдерде. Премьерның исенә төшерик әле. Торакка туктаусыз бәяләр арту әнә шул ташламалы ипотека аркасында инде. Күрәсең, кабинетта утыручыларга моны аңлау авыррактыр. Татарстанда круизларга сорау арткан. 2019 ел белән чагыштырганда республика халкы алар белән 25-30%-ка күбрәк кызыксына башлаган. Чөнки татарстанлылар теләсә ничек итеп, теләсә нинди бәягә ял итә ала. Татарстанлыларга күршеләренә зарланырга тәкъдим иттеләр. Мин эләкләмәячәкмен. Мин дә эләкләмәячәкмен. Эләкче капчыгы, тәмәке янчыгы. Янгыннар хәзер әллә кайдагы Себер белән Төркиядә генә түгел. Башкортстан, Марел, Татарстанда яна. Без исә ут белән сак булырга һәм янгын күрүгә үк МЧС-ка хәбәр итәргә чакырабыз. Мэрия бераз югалып торганнан соң кабат самокатлар мәсьәләсен күтәрде. Хәзер ЮХИДИ тиешсез җирдә калдырылган самокатларны эвакуациялый башлаган. Бигрәк тә үзәктә бизнесны Казаннан ничек куып чыгарырга? Мэриядән сорагыз. Бердә ышанырга теләмәсәк тә ни хәл итик. Microsoft Internet Explorer белән эшләми хәзер. Google Chrome белән Fireworkны ачу катлаулырак булачак димәк. Wildberries фикеренчә чит ил түләү системалары Россия банкларына йогынты ясамакчы була. Шуңа да Marketplace чит ил түләү системалары карталар белән түләргә процент өсти. Ялган товарларны юк итү белән сыйфатны тикшерүгә тотынсалар яхшырак булыр иде кебек. Дуслар, узган атнаны билгеләгән төп яңалыклар шушылар иде. Саулыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Күрешербез.